Тапшыруыбызның беренче хатын без Иске Кулатка бистәсенә юллыйбыз. 1936 елның 1 декабрендә күп балалы гаиләдә безнең яраткан кадерле апабыз Исхакова Рауза Рызван кызы дөньяга килгән дип башлана әлеге язма. Билгеле булганча, әлеге ел балаларын аш, ялангач, шул ук вакытта кытышкыч сугыш афаты чорнап ала. Төрле эшләрне кичкенәдән ук эшләргә өйрәнергә туры килә аларга. Гаиләдән Рауза апаның 2 абыйсы сугышка китеп хәбәрсез югалалар. Олы кайгы барысында югалту утына кертә. 1960 елда ул гомерлек ярын Мөнир Рахметовичны очратып гаилә коралар. Мәхәббәттә 2 уллары Наил һәм Рамил туа. Гаиләләре тырыш, эш сөючән булу сәбәпле гомер буе мал туар асрыйлар. 2 уллары да югары уку йортларын тәмамлап, яңадан туган якка кайтып, хезмәт юлларын башлыйлар. Бүгенгесе көндә инде Рауза апаның 2 оныгы Илдар белән Илгиз Мәскәүдә уку йортлары тәмамлап эшләп киләләр. Рауза апа үзе дә аларга бу эштә өлге булып тора. Озак еллар Көмәкөш район газетасында хезмәт итеп, почет грамоталары белән бүләкләнә. Шушыннан лаеклы ялга чыгып, әле озак еллар Дырсу предприятиесында эшли. Кайда гына хезмәт итмәсен, аны барысы да яратып хөрмәт итәләр. Инде үзе олы яшьтә булуына карамастан, ул бүген дә тик тора алмый. Хәленнән килгән кадәр эшләр эшли. Кайчан барма аның табыны кырган, бәлеше пешкән, күңеле ачык шат. Кадерле Рауза апабыз, рөхсәт ит сине шундый матур туган көнең белән кытлап китергә. Алда да Раббым, исәнлектә, саулыкта, бала аныкларың янәшәсендә иманлы, гыйбадәтле гомер кичерсә идең. Артта инде күпме еллар калган, никадәрле юллар үтелгән. Кайгысы да, шатлыгы да аның, шөкер Алла, тигез бирелгән. Шул яшеңә җитү олы бәхет. Тәңребездән олы бүләктер. Алда сине көткән һәрбер көнне матур узулары кирәктер. 2 улың, оныкларың белән кичер әле матур картлыкны. Бирсен Ходай сиңа кызганмыйча бәхет, шатлык, таза саулыкны. Без котларга булдык сине бүген, җыелышып матур бәйрәмдә. Ихлас йөрәк, саф күңелдән чыккан теләгебез шушы бәйләмдә. Иң изге теләкләр белән Абушаевлар, Рахматуллиннар һәм Мавлютовлар гаиләләре. Хөрмәтле Рауза апа, ихластан без дә бу теләкләргә кушылабыз һәм якыннарыгыз соралуы буенча матур җыр юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Роза, күлмәк туза, диеп йөри күрмәгез. Шушындый матур тормышны сарыларга төрмәгез. Каралар дип картаймагыз, сары дип саргаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап, юктарга картаймагыз. Каралар дип картаймагыз, сары дип саргаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап, юктарга картаймагыз. Гомер чәчкә, шау чәчәктә, булсын бәхет гөлләре. Әле уңда, әле сулда, ерте язымы җилләре. Каралар дип картаймагыз, сары дип саргаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап, юктарга картаймагыз. Каралар дип картаймагыз,
сары дип сарыгаймагыз кирәкмәгән уйлар уйлап юк-барга картаймагыз Уйлар, юктыр яры, юк башы, юк ахыры. Тормышларны көзсез итә, күңелләренең моңзары. Каралар дип картаймагыз, сары дип сарыгаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап, юк-барга картаймагыз. Каралар дип картаймагыз, сары дип сарыгаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап, юк-барга картаймагыз. Кирәкмәгән уйлар уйлап, юк-барга картаймагыз. Юк-барга картаймагыз.